Ekranlar yanına yakınrak hürmetli юбилярыбыз Әлфинә Мирзамөхәммәд кызы Мөхәммәтованы чакырабыз. Шираттагы изге теләкләр белән сугарылган котлау хатлары сезгә багышлана. Лояшты авылында туып үскән. Бүгенге көндә Түбән Ширеккүл авылында матур гомер кичерүче кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, картыебыз Әлфинә Мирзамөхәммәд кызы Мөхәммәтованы 60 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Бала җанлы, киң күңелле, сабыр холыклы әниебезгә ныклы саулык, безнең шатлыкларга сөенеп, безгә терәк булып, әтиебез белән парлы булып, оныклар игелегендә бәхетле гомер телибез. Әниебезнең бар гомере тырыш, намуслы хезмәттә үтте. 1981 елда Түбән Ширеккүл авылының иң уңган, иң батыр, иң шибәр егете Азат Акмөхәммәд улы белән гаилә корып, безгә мәхәббәт җимешләренә, 3 кызларына гомер биреп, эшебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстереп, укытып, эшебезгә дә матур итеп туйлар ясап, зур тормыш юлына аякка бастырдылар. Хәзер 6 оныкларына шатланып бетә алмыйлар. Алар өчен җан атып яшиләр. Шушы матур изге дөньяга бүләк иткәннәр өчен без әти-әниебезгә шиксез рәхмәтлебез. Алар алдында зур ихтирам белән баш иябез. Күз нурыбыз, әниебез, без сине өзелеп яратабыз. Синең белән шиксез горурланабыз. Синнән үрнәк алабыз. Кайчан кайтып керсәк тә, якты йөзең, мул табының белән каршы аласың. Пешергән ризыкларың һәр чак телеңне йотарлык, ашап туйгысыз була. Изге теләкләр, хәерле юллар теләп озатып каласыз. Безгә, газиз балаларыңа, шуңардан да зуррак бәхет юк. Киләчәктә дә кадерле әтиебез белән кырган дөньяларыгызның рәхәтен, балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, бәхетле пар булып, гаилә учагын сүндерми, җан тынычлыгында, тән сәламәтлегендә, шатлык куанычлар белән яшәргә язсын сезгә. Алдагы бәйрәмнәрне дә бергәләп, җыелып, каршы алырга язсын. Якыныбыз, якты кояшыбыз, нур сибелә көләч йөзеңнән, җанга рәхәт, бигрәк күңелле шул, назлап дәшкән һәрбер сүзеңнән. Син иң газиз кеше безгә, син яшәү чыганагы, синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы. Өебезнең кояшы син һәр кемгә җитә җылың. Әти белән парлы килеш, җырлагыз тормыш җырын. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы һәм хөрмәт итүче тормыш иптәшең Азат, балаларың Алсу, Гөлүс, Айсылу, Илдар, Гөлчәчәк, Илшат, оныкларың Аделина, Артур, Эдуард, Дамир, Лияна, Тимур. Хөрмәтле юбилярыбыз Әлфинә Мирзамөхәммәд кызы, 60 яшьлек матур юбилейгыз белән без дә сезне котларга ашыгабыз. Ходай сезгә сәламәтлекне, балалар игелеген, парлы тормышны, бәхет шатлыкларны киләчәктә юлдаш итсен. Якын кешеләрегезнең җыр бүләген кабул итеп алыгыз. Bilsәң иде әнкәй уйларың, кояш балкыган чакта итәнием алып бирим, шул якты кояшның нурларын. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт.
яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине, кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт